Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. 2002 елда, бынан 12 ел, яки бер мөсәл элек, Ашкын районы Итке Каданса авылында яшәүче Фәнзәт һәм Рәҗидә Ахметовтарның гаиләһе катнашуында Итке Кадансы атылдары дигән Хазина тапшырыу әзерләргә насип булгайны. Бүген был гаилә Балтас районы үдәге Итке Балтас авылында яшәй. Гаҗәп тә хуклангыч та, Ахметовтарның бөтәһе лә одан көйгә мөкиббән. 6 яшьлек Миңһылыу һәм 10 яшьлек Алмас 2002 елда Ирандык моңдары бәйгеһенең гран-приһын. Ә уларның әсәһе Рәҗидә 2009 елда Одынкый бәйгеһенең гран-приһын яуланы. Һеҙгә нисектер, хөрмәтле тамашачылар, мин бүген мәсәлән Миңһылыу һәм Алмасты күргем килә. Кыскаһы, без Балтаска Ахметовтарга килдек. Үткән гомер аккан һыу тиҙәр. 12 ел гомер үтеп киткән. Яңынан танышмай булмай. Рәҗидә, һүҙһеҙгә. Бу минем тормыш иптәшем Фәнзәт була. Бынаһы инде кесе кызыбыз инде Алһыу була. Бынаһы Фирүзәт. Музыка колледжында 8-нче класста укый, баян буенча. Өфө сәнгать академияһы. Әйе. Шунан соң менә монсы улым Алмаз була инде. Өфө сәнгать академиясының башкорт музыка факультетында укый. Курай буенча 3-нче курста укып йөри әле. Монсы минем киленем була инде. Федоровка районыннан Лейсән. Монсы минем кызым Миңсылыу. Сәнгать училищесында вокал бүлегендә 3-нче курста укып йөри. Монсы минем әнием була Зәнфирә. Мәшһүр башкорт тарихчысы Әнвәр Әсфәнияровтың Башкортстан авылдары тарихы дигән фәнни белешмәһеннән күренүенсә, һеҙҙең туған ауылығыҙ Итке Кадансы Кырыктанып Волосының Кадансы түбәһенә ҡараған. Ә әле һеҙ йәшәгән Итке Балтас ауылы Кырыктанып Волосының үҙәге булған. Һеҙ асылда Волос үҙәгенә күскәнегеҙ. Шулай да ниңә күстегеҙ? Мөмкинселек күп сәнгать буенча эшләргә. Һеҙҙең арҡала бөтәһе лә күстеме? Әйе. Фәнзәт инде, әйе. Соңадан олы килде инде. Әйе, хатын муйын ҡайҙа борола, баш шул яҡҡа инде, эйеме? Ре, как будто прыгает, да, что-то? И у нас правой руке получается резко. Убираем сразу, ладно? И потом дочитываем вот эту половинную ноту. Поняла, да? Давай еще раз сначала. Раз, и 3, 4, и раз, и 2, и 3, и 4, и раз, и 2, и 3, и 4, и... Хәзер без ялсығыл дигән йырда йырлайбыз. Менә 2 тавышка йырлайбыз бит инде. Менә икенче тавыштары 4-әүһегез, беренче тавыштар 3-әүһегез, әйме? Әйдәгез, беренче без икенче тавышта йырлайбыз инде. Игътибар менән тыңлап. Рәзидә Гайнетдиновна белән без менә 6 ел бергә эшләйбез инде. Менә шул 6 ел дәвр эчендә бик матур эшләр эшләдек, бик күп эшләр эшләдек. Ул бик көчле специалист, аның белеме дә зур, балалар белән дә уртак тел бик тиз таба, шуңа аны балалар да яраталар. Оркестрлар эшләдек, менә оркестрны башта аерым гына эшләйдек. Ул үзенә аерым, мин үземә аерым эшләйдек инде. Ул вокальный диләр белән, балалар белән эшләйде, оркестр белән. Мин баянчылар ансамбле белән эшләйдем инде. Шуңа сөйләштек тә без, берләштердек шул икенне. Yeah.
менен бик яхшы эшләй. Оның укучылары елда төрле конкурсларда катнашалар, ирлайдар. Башкорт халык көйләрен, башкорт халкының бигрәк тә борынгы көйләрде оста башкары һәм өйрәтә. Безнең елда конкурс була, 2 елга бер конкурс преподавателей, исполнительского мастерства преподаватель детских школ искусств. Был безнең өчен инде иң зур улы конкурс дип без аны һанайбыз. Менә ошында 2 тапкыр лауреат булды. Разида бик һәйбәт кеше. Коллективта уны барыбыз да ихтирам итәбез. Абруйлы кеше, тырыш кеше, булдыклы кеше, ысын мәгънәһендә профессионал. Без унардан уңдык, район уңды. Икенче елда Ирандык моңдары бәйгеһендә хәтерләйсезме? Һез бөтәгә дә баргансыз әле бит. Шунда бәйге еңүчеләрнең гала концертында ул сакта Башкортстан Республика хөкүмәтенең премьер-министры Рафаэль Ибраһим улы Байдалетов котлау һүдәменнән сыгышаны концертта тулыса караны. Һәм адактан минең ишетүемсә, дүшәмбе көне оперативкала Ирандык моңдары бәйгеһе турында булай дип әйткән. Бәйгенең иң хокландыргыч мәле Ашкын районынан агалы һеңлеле Ахметовларның сыгышы булды дип. Ул сакта Алмашка 10 яшь, Миңһылуга 6 яшь. Әйдәгез, менә шул сыгыштарга күз һалайык. Һин хәзер Алмас Курайга берилеп киткәнең битендә яме. Курай буенча укып берәйең, бәлки берәй көйде хәтер бар.
2002 елда Иранлык маңдарына бір машина болып келдегі бетенде, еткі қадансынан. Сонда менің тағы бір аптырғаным, ашқындан Шебайға текілем, нешік 4 яшылық Ферузат садап келді екен. Одан yolda hayır спортсы атағы фәнзаттың тәрбиясында өтәбет ол. Спортсы фәнзат һәм яраусы Разида Ахметовтар авылдаштарының тән һәм ян сәламәтлеген ныгытуга хезмәт итә тиһәктә артык булмас. Кадансыларның был яшь гаиләгә йылы мөнәсәбәтенә лә шаһит булдык. Фирузат улым Өфөлә ниндәй һөнәргә укыганыңды әсәең әйтте. Һин буласак баянсы бит инде. Ярцев Виктор Александрович. Афарин Виталий Александровичка. 2002 елда biz Хазина тапшырыу язганда һезнең гаиләгездә Кения Фирузатины бүген һезнең Кениягез Алхау. Афарин Ахметовтар Алхауның һөнәре бардыр? Бар, йырлай. Afarin alhuğadım. Tuzganga tuştidar sera tengala itti fenzat.
Фәнзәт, һин әле кайда эшләгән әле? Мин әле Балтастың беренче мәктәбендә физкультура укытам, физик культура дәресләрен һәм спорт мәктәбендә тренер булып эшләйм. Спорт мәктәбендә тренер. Физкультура укытам. Соңгы буенча. Һиңа яр укытырга кирәк. Сәнгать мәктәбендә. Мин җырны яраттым инде. Шунда. Шуңа балаларны да барысын да үзем нәрсәгә яратканны шуңа укытам бит инде. Рәсидә, бәйгеләрдә кайда гына сыгышаһың да һәр вакыт тамашачыларны һин яңы оҙон көйҙәрең менән һөйөндөрәһең, хатта аптырап та ҡуяһың. Әле ниндәй оҙон көйҙәр әҙерләнең? Әле мин Гөлбану Сәйфетдинова язмаһынан өйрәндем, Хаҡмар дигән яр. Бұл ерде бүгін Гөлбану Сәйфетдинованан һуң икенче башкарусы Рәзидә Ахметова. Менә Хаҡмар мисалында ғана Ахметовтар оҙон көйҙө ғүмерле итә. Һеҙ үҙегеҙҙең балаларығыҙҙы оҙон көй рухында тәрбиәләйһегеҙ. Улар үҙҙәренең балаларын шул рухта тәрбиәләсәк. Димәк, һеҙҙең рух дауам итәсәк. Ахметовтар оҙон көйҙө ғүмерле итә, оҙон көй Ахметовтарҙы ғүмерле итә. Афарин, рәхмәт һеҙгә.